Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. NTR kanalında sәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Эфирда Илья Шәйхмәтов һәм әйдәгез әле бергәләп бүгенге кунагыбыз белән танышыйк. Минҗия Хәлимова 61 яшь, 9 яшьтә үзлегеннән гармунда уйнарга өйрәнгән. Шигырьләр иҗат итә, Камытаңнары әдәби берләшмәсе әгъзасы, Талиртәнкә Чишмә гармунчылар ансамбленә йөри. Минҗия ханым, исәнмесез? Исәнмесез? Ничек хәлләрегез, кәефләрегез ничек? Кәефләр әйбәт, яхшы. Инде тапшыруыбызга килгән һәр кунак үзенең тарихы белән таныштырып китә. Әйдәгез әле сездә рәхим итегез. Исемем Минҗия, туган ягым Сарман районы Искимен авылыннан. Менә сезгә килгәнмен икән инде гармунымны күтәреп, мин сезгә бер шигыремне сөйләп китим әле башта. Йөрәнерсез уйнарга дип, булса да юклык заман, әти гармун алып кайтты. Исемдә әле һаман. Гармун белән өебезгә шатлык сөенеч тулды, һәммәбез телләренә баскалап алган булды. Әти уйнаган килергә әниебез җырлады, ул җырлар һәм киләр безнең күңелгә сеңеп калды. Телләренең серләренә төшендек әкренләп, ә моңнары күңелләрне бик тиз куйды сихерләп. Нашы шигыремдә күренгәнчә, безгә 9 яшь булганда, миңа 9 яшь иде ул вакытта әтиләр, әниләр безгә гармун алып кайтып бирделәр. Менә ни өчен алдылар алар? Булай гына алмаганнардыр. Менә инде мин аны инде хәзердә уйлыйм, безнең әниләр ягыннан бик матур тальянда, гармунда, баянда уйнаучылар булган, әтидә дә булгандыр дип уйлыйм. Әле без сораганбыз, әле алар әйткән, менә безгә гармун кайтты өйгә дөрестән дә. Без 7 бала гаиләдә, бөтенебез дә шул гармунга баскаладык инде дөрестән дә. Иң гизәкләр инде без төпчекләргә 4 яшь. Нәрсә шуны уйлап карагыз, алар инде аның белән уенчык кебек уйнаганнардыр. Чөнки ул гармуны без менә бәләкәйрәк иде, икерәтле иде бу ягы. Ул гармуныбыз безнең ватылып китте, әтиләр безгә ягадан икенче гармун алып бирделәр. Менә шул вакытларда инде без үзлегебездән уйнарга өйрәндек, 7 баланың 5-без. Әкренләп. Димәк, гармун сезнең һәр берегезнең күңелегездә булган инде. Гармун әйе булгандыр, әйе менә шулай сәләт булгандыр дип тә уйлыйм инде. Менә нәкъ шушы гармунның да тарихы бар, тарихы үзенчәлекле, ул сезгә бик кадерле, аның турында да сөйләп китсәгез иде. Бу гармун миңа бик кадерле, чөнки без иптәшем белән тормыш кырып җибәргәннән соң беренче улыбыз 83нче елда туды. Менә 84нче елның туган көнемә 8 мартка ирем улым өчен дә дип менә шу гармунны алып бирде. Бу гармун миңа бик кадерле булды. Мин аны инде менә монда килүемә мин күз алдыма да китерә алмадым. Мин гармунны бер вакытта кеше алдында уйнаганым булмады. Үзем өчен ул безнең күңелебезне күтәрер өчен генә сагышланган вакытта сагыш, күңелле вакытта күңеллерәк булыр өчен генә уйнанылган. Монда бит кешеләр юк, менә бит кечкенә камера тора. Без сезнең белән икебез генә. Вот шуңа күрә инде мин шушы менә инде хәзер инде бу миңа бу гармун бигрәк тә кадерле, чөнки минем ирем май айында урыны ул булмаса да әйтмичә булдыра алмыйм. Ирем мәңгелеккә безне ташлап китте. Менә хәзер бу гармун миңа алга таба яшәргә, алга атларга көч бирә кебек, мин иң авыр вакытларымда шушы гармунымны алам да җырлый уйныйм. Һәм шигырьләрегез дә сезнең нәкъ шул мизгелләрдә дә туадыр. Шигырьләр шулайдыр дип уйлыйм. Менә соңгы вакытларда инде контакттагы караучылар булса шигырьләремне әзрәк гафу итәрләр дип уйлыйм. Мин күбрәк авыл, туган як, табигатьне, гүзәллекне, матурлыкны ярата идем. Соңгы вакытта моңсу шигырьләр китте. Менә шушы гармунның балаларым, туганнарым, дусларым ярдәме белән мин алга таба да гүзәллек, матурлык күрәмен дип уйлыйм. Бәлки тамашачыларыбызга тагын бер шигырь тәкъдим итәрсез. Менә гармун турында тагы бер шул, менә сагыну дигән шигырем бар минем. Эй гармуным, яшьлек сәбәптерме, туган җирдән чыгып киткәнбез. Ул чагында никтер күңел белән чит җирләрне якын иткәнбез. Истә әле синең уйнаганың, шаян килер иде ул чакта. Әнигә соң хәзер тимәләрең, сагышлыны килә кайчакта. Кушыладыр гармун телләреңә, сагынуым туган якларны. Уйнаганда üzülеп үзәкләрем, искә алдым бала чакларны. Уйна әле, уйна эй гармуным, моңлылары тыңлап туймасын, киткәннәре туган төбәкләрен күңеленнән һич тә җуймасын. Афәрин.
Рахмат бик зур. Сіз бірінші жазған шиғырыңызны хатırlaysызбы? Ол қайшанырақ болды? Бірінші жазған шиғыр, ойында гармон кібігі ол бала шақта yazылып келейді. Менің әнейде де болайды бұл yazу әзірек. Мен анында кішіге сөйлей тұрған шиғырлердерді мен өзіңнің қисеңге бетінде кішіге сөйлемесен, бір уақытта да гармонны да біз шылайды білмедік, біз де профессионал оқырға бармадық. Шиғырлерімі де міне нықлап yazып кетуім көбірек бір 5-10 жылдар ілгіректір енді. Әлі бұл сіздің яңа сәләтігіз әлі? Бір-екі yollar, stüdyolar inansı, səhnələrdən сөйлеулер инде отла. Мен шиғыр яратайдым сөйлерге. Шылай ғана көбірек. Демек, енді сіз ижатының бүтін түрлері білен де шиғырланасыз дейсек болай ма? Мен шиғыр да язасыз, жырлайсыз да. Жырлауын айта алмайм. Мен де қадар матыр профессионал жырлаушы деп ғапу етәрсіз деп ойлаймын да. Мен мына дүрістен де Камытаңлар әдәби бірлешмесіне жүрем, Талертенке жыр бию ансамбліне жүрем. Соңғы уақытта мен Әфлер Ғайны Мұхамедов бетінде жетекші. Сіздің ауылдашыңыз айлы? Біздің ауылдашымыз олай, біздің әбилерінің көшісі. Біз бір фамилияда едік дәлі көнінде. Мына Ижевскийға барып, шушы шешімә гармоншылар ансамблі біле біз бірінші орын алып қайттық. Мен Флер абай, мына шында мен енді Флер абайға ол менға келіп, шушы шешімә ансамблінде сен болырға тешімін жей арада деймін. Мен айтан, ай Флер абай, сіз бетінде мен сіздің дәрежеде ойнай алмайм, сіздің араға кіра алмайм дегеш, жоқ, сенің араға теш. Дұрыстан да мына араларына кіріп бастырдылар енділер мені. Медиагазинде тамашашыларымызға да бір композиция тәғлім етегіз. Мына шушы шиғырыма туры келіп тұра тұрған талларым жырын жырлай алсам, мен бек шат болармын. Qırlarımda bulunu küllerini de qalmadım şolu niye qalmadım. Qaytqanı sayın üpkelegen kebek bıyıqtıramın su tallarım. Tallarım, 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 sizge toğun bir qaytır idim. Tallarım, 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 sizni toğun bir ko'rar idim. Dengiz tağlar aşağı, çırlar aşağı, ömrümni sizge yalğadım. Kişerigiz meni yıraqlarga taşlap gitken işini tallarım. Tallarım, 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 sizge toğun bir qaytır idim. Tallarım, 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 sizni toğun bir ko'rar idim. Özüm bilem gitken yollarıma, qari gözüm dalğanın. Yok meni bilay bütken yaşayalım, qaytam indi qaytam tallarım. Tallarım, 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 sizge toğun bir qaytır idim. Tallarım, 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 sizni toğun bir ko'rar idim. Sizge toğun bir qaytır idim. Sizni toğun bir ko'rar idim. Tallarım. Рахмат бек зор, әфәрин. Мәне тағын бір көрер едім дейсіз, туған яқларға қайтарға мүмкіндігіңіз болғалаймысың? Туған яққа біз бек еш қайтамыз, чөнки мен ерін тұрмыш иптәшім біле, біз бір ауылдан. Бізге меңа бек яқшы болды. Менің анда сіңдімде тұра. Құдағилар да біз ауылға еш қайтып үйрейбіз. Мына шоңа көре айтам, менің шиғырларымды туған яқ турында көбірек. Келешекте де шоға қайтарға насып болсын. Енді тамашашыларымызға, яқынларыңызға, туғанларыңызға айтыр сөздеріңіз бардыр.
туганнарга, балаларга инде һәрберсенә дусларыма беренчедән менә шу авыру вакытымда булышканнар өчен һәрберсенә һәммәсенә бик зур рәхмәтем. Аннар инде телевизор караучыларга күбрәк пенсиягә чыктык, ялга чыктык дип дә утырга түгел. Менә шигырь сәләте булса шигырьгә, камытаңнарына килергә, җыр бию ансамблендә булса, менә җырлары биюләре булса, Талир Тәңкә җыр бию ансамбленә килергә һәм дә гармунчылар булса инде Шишмә гармунчылар ансамбленә килегез. Халкыбыз юкка гына әйтмәгән, хәрәкәттә бәрәкәт, хәрәкәтләнеп яшәргә ясын. Һәммәбезгә дә инде Мөнҗия ханым рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Киләчәктә дә шулай иҗат белән шөгыльләнеп, дөрләп яшәргә ясын сезгә. Рәхмәт сезгә дә шулай. Инде мөхтәрәм тамашачылар, сезгә дә Мөнҗия ханымның чыгышы ошаса, тавышларыгызны бирә башлагыз. Тапшыруыбызның исеме һәр вакыт сезне өндәп тора. Сәләтеңне күрсәт. Чыннан да бер кайчанда һөнәреңне, сәләтеңне күрсәтергә курыкма. Инде сездән гадәттәгечә гаризалар көтеп калабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.